Бына шулай башлана дәртле, сәмле, эшсән, йыр-моңга маһир Кинәкәй авылы кешеләренең эш көне. Безнең максатыбыз, төп максатыбыз булып, бүгенге көндә бер генә булһа ла исерткес, агылы исемлек хатусыны туктата алһак, бер генә булһа ла искесе кешене тура юлга әйдәп сыгара алһак, бына шул безнең авылдашларның зур казанышы булыр ине. Тән һау икән, йән дә сәламәт була. Гомер дәүмәле оҙаяти. Кинәкәй авылында һаулыгын ныгыту максатында йәйәү, яһә скандинав таяктары менән йөрергә сыгыусылар. Улар арасында иң стажлыһы Рәзидә Гафарова. Көн һайын йөрөйбез, шул 4-5 километр үтәбез инде. Ыснаптан нинди генә һава торышы булуга карамастан йөрергә тырышабыз. Файдаһы бар инде, ул нисек булмаһын инде мына. Кайсак кыш көннәре бик көчле буран булып китһә сыкмайса калһинәк, авыр бар бит тәнгә. Шуңа сыгып йөри халабыз. 2016 елда авылда буласак мәсеткә нигез халынып, эш башланган. Был саваплы эшкә авыл халкы дәррәү тотынып, һәрбер кеше үз өлешен индерергә тырышкан. Кемдер кул көсе менән терәк булһа, кемдер аксалата ярдәм иткән, кемдер фәһемле кәңәшләрен биргән. Халкы аяк авыл өчен көрәшкә сыктык. Барыһы дәррәү сыкты. Чөнки бер авылда бер кеше бер нисә кеше эсеп йөрһә, ул барыбер авылга бәла һала. Ул авылдың авыруы була. Алла Тәгалә уны ярдәм итмә. Кеше айныкка Алла Тәгалә ярдәм менән ул дингә басасак һәм намазга киләсәк. Иман йорты зур булмаган авылда нурга күмер, иман килтерер, кот бәрәкәт өстәр. Алла йортына килүсләр ханы артар, йома намазлары укылыр, дини байрамдар үтер. Тигән ышаныста мәсеттең имам хатибы Мидхәт Хәлитов. Игәрле, үз эшен яраткан кешеләр яшәй был авылда. Ләсән Яргулова фельдшер-акушерлык пунктында 2013 елдан бирле эшләй. Кинәкәй авылы халкынан башка күрше Верхотор, Алакай авылдары халкында хезмәтләндерә. Бында мохтаж кешеләргә тиз медицина ярдәме күрһәтергә лә, планга ярашлы процедуралар үткәрергә лә, уколлар яһатырга ла, системалар куйдырырга ла мөмкин. ФАПта бөтә шарттарда әлеге вакытта бар. Әле яңрак мына ноутбук бирделәр эшләр өчен. Сентябрь аенда интернет үткәрделәр, шуның менән эште нык еңелләштерделәр. Отопление, электроотопление, медпункт йылы, өшеп утырмайбыз. Спонсорлар ярдәмендә 2017 елда ФАП яңа койма менән уратып алына. 2020 елда бинага яңа пластик тәдерләр куела. Быел авылдың ир-егетләре һикәлтәне алмаштыра. Башкорт халык йолаларын, милли аш-һударын тергезеп, киләсәк буынга иткерүсе агинәйләр яшәй был авылда. Шуларның береһе Фәнирә Кинябаева, 35 ел хатусы булып эшләй. 13 ел элек намазга баскан. 16 елда biz бардык, 16 елда biz бардык Ушалы калаһына. Ахирәтләребез менән Әүлия каберенә барып кайттык. Әүлиянең изге һуын алыр өчен бардык. Унан һау алып кайттык. Алып кайткан һударыбызды шу мәҗлесләргә йөргәндә Коръән мәҗлисенә кешеләргә исердем тараттык инде. Исереп алдык. Шуннан һуң шунда бит төшә тавасына шул тиклем халык күп йылган хаталар бар. Тукымы, тубуда барында бер интерсагасы итеп китеп була менән. Учалык кызларына рәхмәтлемен ди ул. Шуннан бирле буда яһау менән шөгыльләнә. Уны кыю седәре менән дә бик теләп уртаклашты ул. Ошо кәстрүлгә 6 литр һу халып кайнатамын да 300 грамм геркулес халып, 4 калак шәкәр халып, 50 минут тирәһе кайнатамын. Кайнап сыккас 2 калак или каймак, или һыйыр майы, или магазин майылары халамын да 1 суткага утыртып коям. Йылымыз кынагалга закваска халам. Алып калган алдан әзерләп. Шуңа 1 сутка утырдым мына менә ошо будан. Хәзер мына мен ошо буданы һөйдәмен. Буда иң борынгы файдалы исемлек. Ул ашкадан исәк юлларын тазарта, холестеринды, шәкәрде нормальләштерә. Кинәкәй авылында 113 хуҗалык бар, 239 кеше яшәй. Рәхәтләнеп мал туар, кош-корт асрар өчен бесәнлеге лә бар, елга ла якын. Һуңга аралы яшьтәрдә атай нигезен корытмай, туган авылларында кала. Авылда туып үстем, кала тормышын бер вакытта ла үтһенмәнем, ди Марат Хәлитов. Гафури кызы Галия Сәлимова гаиләнеп, бер яисендә йорт алып инеп, 3 бала тәрбияләп, бәхетле яшәгән парга хуклана Кинәкәй халкы. Яй көне
Алабыз инде бройлерлар, ушул кушкуртлар алабыз. Мал үрсетерге басым ясап неттегенде мына мал үрсетип карайык дейбиз. Шул немен, шул жол менен барып карайык дейбиз инде. Марат менән Галия Хәлитовтар кеүек авыл тормышын үз иткән яшь гаиләләр өчен урындагы башлангычларда хуплау программаһы сектәрендә авыл халкы өчен иң куанычлыһы балалар майдансыгы булдырылды. Безнең авыл клубы хезмәткәрләре, библиотеканың, мәктәптең депутатлар, алар безнең профилактический группага керә, пожарная безопасность буенча. Үй буйлап йөреп, пожарная безопасностьна карамайбыз. И беседалар үткәрәләр искән кешеләр менән. Шуның өчен менә уйлайм инде, искән кешеләр әҙәйер дип. Бұл безнең башкарган эштең результаты булыр дип. Кинйәкәй быел Айык авыл 2021 конкурсында катнашырга теләк белдергән авылдар сафына инде. Булардан күптән көтелгән яңырту эшләре өчен этәргез көскә әйләнде. Конкурста еңү өчен мөмкинлекләребез бар. Теләгебез тагы ла көчлерәк, ди авыл биләмәһе башлыгы. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары.